Hayırlı gün okuşular. Bugün men sizne iktibar яңа kitap diп isimlengen kitap күргәзмәсенә күзәтүгә чакырам. Kitap бакча. Андагы язулар шул бакчаның гөлләре дип язып калдырган мәгърифәтче Каюм Насыйри. Шуннан да шушы бакча һәм аның чәчәк атып торган гөлләре булмаса, безгә яшәү бик күңелсез булыр иде. Бала чакта китап укудан да күңелле нәрсә юктыр. Бигрәк тә анда сиңа таныш хәлләр язылган булса, аны кат-кат укыйсы килә. Китап канатлы ул. Ул сине үзенең канатына утыртып, 1000 елга артка илтеп ташлый. Яисә 100 елга алга алып китә. Әнә шундый мөгъҗизалы нәрсә ул китап. Тиеннәрдән сумнар җыелгандай, укыган китаплардан белем туплана. Белем алыйм дисәң, ни чаклы, сөй, хөрмәт ит, ярат китапны дип язган сөекле шагыйрыбыз Габдулла Тукай. Шуннан да, нинди генә мәгълүмат кирәк булса да, без китапка мөрәҗәгать итәбез. Китап безгә көндәлек ризыгыбыз кебек үк кирәкле рухи азык. Китапта бик күп бай хәзинә тупланган. Аны безгә бернинди компьютерда, телевизорда, интернетта алыштыра алмый. Китап уку бик кирәкле һәм кызыклы шөгыль. Яңа китап уку тагы да кызыграк дип уйлыйм мин. Табигать күренешләре энциклопедиясында җир шарындагы 30 табигать күренеше турында кызыклы мәгълүмат бирелә. Алар кызыклы шигырьләр, гыйбрәтле мәгълүматлар белән бергә тулыландырылган. Китапның рәссамы Фәридә Ризаева, төзүчесе Лилар Шәйх. Әлеге китап мәктәп яшендәге балаларга, балалар бакчасы тәрбиячеләренә, укытучыларга адреслана. Табигать күренешләре белән бәйле кызыклы һәм гыйбрәтле мәгълүматларны шундый хәлләр бар сәхифәсендә укып белә аласыз. 100 сорау дип исемләнгән урыннарда үзегез өчен кызыклы фактлар аша аласыз. Балалар, нәрсә ул иермә? Иң күп иермә кая булганын беләсегез килсә, менә без сезгә шуны укып китим әле. Америка Кушма Штатларында елына 900 иермә күзәтелә икән. Иң көчле торнадо 1925 елның 18 мартында була. Ул 689 кешене һәлак итә. Иермә булганда саклык чаралары күрүне барыгыз да беләдер дип уйлыйм. Иермә булганда йөрмә син урамда дип кисәтә безне Лилар Шәйх. Әлеге табигать күренешләре энциклопедиясын укып, үзегезнең белемнәрегезне арттыра аласыз, таныш булмаган кызыклы фактлар белән таныша аласыз. Рәхим итеп алып укыгыз. Татарстан китап нәшриятында 2019 елда басылып чыккан Идел буе халыклары мифологиясы китабы сезне дөньяның барлыкка килүе, тирә-юньдәге ак һәм кара кешеләр турында таныштырыр. Китап матур рәсемнәр, татар орнаментлары белән бизәлеп эшләнгән. Бик матур итеп эшләнгән. Монда бик бай легендалар, мифлар. Идел буенда борын-борыннан төрле халыклар яшәгән. Татарлар, руслар, чуашлар һәм марилар һәм башка халыклар. Бер җирдә яшәү белән гөреф-гадәтләр, традициялар бер-берсенә керешеп, аралашып киткән. Идел буе халыклары мифларын укып, сез үзегезнең янәшәгездә генә яшәүче халыкларның тормышы, көнкүреше белән танышу һәркемгә дә кызыклы һәм файдалы булыр дип уйлыйм. Балалар, сез җәй көне урманга йөрергә яратасызмы? Яратасыздыр, шулай бит? Әйе. Менә урманда, очсыз-кырыйсыз урманда нәрсә генә очрамаска мөмкин, шулай бит? Шүрәле килеп чыкса, нишләп калырсыз, югалып калмас өчен? Әйдәгез, шүрәлене ничек алдарга дигән мифтан эзек укып китик әле. Үзләрен шүрәле алдап йөрткәнен аңлагач, кызлар бик курыкканнар. Яңадан эзләп юлны тапкан кебек булалар. Тагын озак баргач, карасалар, һаман иске урында торалар. Бик озак бер тирәдә әйләнеп йөриләр булар. Куркып елаша башлыйлар. Ниһаять берсе төшенә, эс киемнәрен салып, тискәре ягы белән кия, башмакларын да алыштыра, сулын уң аягына, уңын сул аягына кия. Шуларны киеп бетерүгә, карасалар, нәкъ юл буенда басып торалар икән. Шүрәле киемен әйләндереп кигән кыздан куркып, аларны адаштырудан туктаган ди. Инде урманда югалып калмассыз шәт. Каршыгызга шүрәле килеп чыкса, югалмассыз. Мин сезне 100 еллык бай тарихы булган республикабыз
Татарстан буйлап сәяхәткә чакырам. Республикабызның төрле районнарында урнашкан табигый парклар, тыюлыклар, мәдәни һәйкәлләр белән әлеге китап панорама битләрендә таныша аласыз. Мәсәлән, Низаләнең Таулы урамындагы Әби патша күпере. Металлдан эшләнгән әлеге күпер бүгенге көнгә кадәр сакланган. Екатерина II Низалә аша Уфага барырга тиеш булган. Аның килүенә дип күперне төзәтәләр. Әмма патшабикәгә бу күперне чыгарга язмаган. Ул ниндидер сәбәпләр белән килми кала, шулай да халык телендә бу күпер үзе дә саклана, исеме дә халык телендә Екатерина II күпере булып сакланып калган. Сезне Татарстанның кызыклы урыннары буйлап күңелле сәяхәт көтә. Рәхим итегез. Балалар, сез әкиятләр укырга яратасызмы? Нинди әкиятләр укыганыгыз бар? Искә төшерегез әле. Әйе. Шуннан да, әкиятләрне өлкәннәр дә, балалар да бик яратып укыйлар. Татарстан китап нәшриятендә басылып чыккан Татар халык әкиятләре дип исемләнгән бу китапта һәркемгә таныш булган әкиятләр белән бер рәттән узган гасырның 40-50 елларында басылып, инде онытылып барган Татар халык әкиятләре дә урын алган. Патша улы маҗараларын, Тимер Кендек батырлыкларын, Гөлчәчәкнең Сырыбыры кулыннан ничек котылып калуын белергә теләсәгез, әлеге матур әкиятләр җыентыгы сезнең өчен. Матур рәсемнәр белән бизәлеп эшләнгән җыентык рәхәтләнеп алып укый аласыз безнең китапханәдән. Китапның рәссамы якташыбыз Булат Гилванов. Татарстанның халык язучысы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Гәрәй Рәхимнең Иске самавыр торбасы сезнең өчен кызыклы һәм мавыктыргыч булыр дип уйлыйм. Шәһәр өстендә ашып йөргән Иске самавыр торбасының кая китеп югалганын беләсегез килсә, әлеге китапны алып укырга киңәш итәм, балалар. Китапның рәссамы Рөстәм Хәбибуллин. Матур рәсемнәр белән бизәлеп эшләнгән ашык төстәге китап сезнең күңелегезгә хуш киләчәк. Бу китапта шулай ук шагыйрьнең кызыклы шигырьләре, тәрбияви хикәяләре дә урын алган. Тизәйткечләрен, тел шомарткычларын укып, телегезне шомартырга да мөмкинлек бар. Балалар, нинди тизәйткечләр беләсез? Искә төшерегез әле. Гәрәй Рәхимнең Тимер тырна дип исемләнгән тизәйткешен сезгә укып китәсем килә. Иртән торып карап йөрдем. И түбәсе чырманы. Шунда күрдем чырмадагы нәни Тимер тырнаны. Аннан ашы тырма бирдем чырмадагы тырнага. Тырманы кадап алдым иске Тимер тырмага. Тырмадагы тырма белән чырмадагы тырнаны сыйласам да Тимер тырна урыныннан тырмады. Татарстан китап нәшриятендә 2019 елда чыккан Гадел Кутуйның Рөстәм маҗаралары китабы сезнең әби бабаларыгыз, әти-әниләрегез белеп яратып укыганнар. Ул сезгә дә ошар дип уйлыйм. Дошманга каршы сугышырга барыр өчен 13 яшьлек малай нәрсә эшләргә тиеш? Әлбәттә, куркуын җиңәргә тиеш. Моның өчен ул караңгы урыннарда, зиратларда йөрергә, язын абага чәчәк аткан көндә урманга барырга һәм күренмәс кешегә әйләнергә. Фронт сызыгын үтәргә, күренмәвеннән файдаланып, дошманның котын алырга тиеш. Гадел Кутуйның Рөстәм маҗаралары китабын укып, әлеге маҗаралы хәлләрне белә аласыз. Сезгә китаптан бер өзек укып китәм. Хашим абый химия китабы эченнән хат сыман бер язу алды. Гайша апа тиз бул дип, язуны үзе дә сизмичә иренең кулыннан тартып алды һәм укый башлады. Аерым кәгазьгә зәңгәр кара белән түбәндәге сүзләр язылган иде. Мин үземнең теләгемә ирештем. Хыял барлыкка килде. Яшәсен әби. Миндә хәзер кеше ышанмаслык искиткеч корал бар. Көчле мин, көчле, кыдрәтле мин, кыдрәтле. Бары тик кечкенә булуым гына борчый. Ник мин дәү түгел? Нигә 3-4 ел элек тумаганмын? Эх, күрсәтер идем соң бу ерткыч фашистларга совет кешесенең көчен. Балалар, Рөстәмнең нинди хыялы бар икән? Нәрсә белә көчле ул? Менә шушы китапны алып укып белә аласыз. Казан Юлбасма нәшриятендә 2019 елда басылып чыккан Рабит Батулланың Бака бакылдык китабы белән таныштырып китәм. Рабит Батулла әкиятләре белән инде ничә буын тәрбияләнеп үсте. Бу китапта сез сандугачлар ярышында катнашып, җиңү яуларга теләгән Бака малае Бакалтайның маҗаралары белән таныша аласыз.
Куян малайы эзләгән кояш күбәләкләре кайда яши, Салават күпере кайда йоклый, шапшакларны төнлә кем ялый һәм башка кызыклы сорауларга җавап табырсыз. Бакылдык бакаларның кеше белән уртак яклары күп икәнен аңларсыз. Мәсәлән, алар да үзләренең йортларын елга күлләр буена коралар, кешеләр кебек үк бака малайлары да сәяхәт итәргә, җырларга һәм төрле маҗаралы хәлләргә юлыгырга яраталар. Тагын аларның бик тә кешеләр белән дуслашасы килә. Бәлки бу китапны алып укысагыз, сезнең дә бакалар белән дуслашырга теләк уяныр. Рәхим итеп алып укыгыз, балалар. Татарстан Республикасының халык язучысы Нәки Исәнбәтнең Мыраубай Батыр исемле китабы белән таныштырам. Берәзә авылында яшәүче бер батыр песи турында сөйләнә бу китапта. Ни өчен ул батыр песинең даны бөтен дөньяга таралган соң? Сез бу китапны укып, ничек итеп Мыраубай батыр аю белән бүрене җиңгәнен, ничек итеп парашютсыз айдан төшкәнен һәм башка кызыклы маҗаралары белән танышырсыз. Бу китап сезне битараф калдырмас. Рәхим итеп алып укыгыз әле, балалар. Хакимҗан Халиковның Сайланма әсәрләр китабы Татарстан китап нәшриятында 2019 елда басылып чыга. Шагыйрьнең поэтик шигырьләре, шаян интонациясе балаларның игътибарын үзенә җәлеп итә. Бу китабында тупланган кызыклы шигырьләре, табышмаклары, анаграммаларын укып, аларга җаваплар эзләп, сез үзегезнең фикерләү сәләтен генә үстереп калмыйсыз, ә зиһенегезне тагы да баетып, телегезне шомарта аласыз. Нәтиҗәдә татарча фикерләп, телегезне тагы да камилләштерү мөмкинлеге туа. Грамматик табышмаклар, анаграммалар, шарадалар сезнең күңелегезгә әлбәттә хуш киләчәк. Сезгә уйла һәм тап бүлегеннән бер шигъри табышмак тәкъдим итәм. Беләсеңме? 100 чикләвек җыйдым мин, 5тән берен ашадым. Калганының яртысын 40 булгач ташладым. Энем белә сеңлемә бүлеп бирдем калганын. Беләсеңме? Аларның ничә шәрне алганын? Әйдәгез, тиз генә җавап табыгыз әле, балалар. Сезне балаларның яраткан шагыйре Роберт Миннуллинның яңа китабы белән таныштырып китәм. Малай шалайлар китабында аның балалар өчен кызыклы шигырьләре тупланган. Аның шигырьләренә хас самимилек, шаянлык һәм тапкырлык һәр укучыны үзенә тартып тора. Беренче карашка гади генә тоелган бу шигырьләрдә тирән фәлсәфә дә, балаларга үгет-нәсихәт тә бар. Матур рәсемнәр белән бизәлгән бай эчтәлекле әлеге китапның рәссамы Рөстәм Хәбибуллин. Сезгә Роберт Миннуллинның «Югалган көн» шигырен тәкъдим итәм. Югалган көн. Тырай типкән кичә Фәхим һәм бер көнен югалткан. Ярар, табармын әле дип Фәхим үзен юаткан. Ләкин ничек табарга? Кирәк эзләп карарга. Югалган көнен Фәхим көне буе юллаган. Юллавын ул юллаган, юлы гына уңмаган. Сырашып та караган, тик күрешү булмаган. Кичә күргән идек, бүген күренмәде дигәннәр. Артыннан куып кара син дип киңәш биргәннәр. Юк шул инде, югалган көн сине көтеп тора ди. Койрыгын тоттыра ди. Фәхим көнсез киенә, кайтып кергән өенә. Таба алмаган кайгысыннан җибәргән Фәхим елап. Тагын бер көн югалткан ул. Югалган көнен юллап. Балалар, сездә Фәхим көненә калмас каласыгыз килмәсә, көнегезне бушка уздырмагыз, файдалы эшләр эшләп үткәрегез. Телебезнең нинди матур һәм бай икәнен беләсегез килсә, Фаиз Шәфигуллинның Акбай белән Карабай хикәясен алып укырга тәкъдим итәм. Бу китап Татарстан китап нәшриятында 2019 елда басылып чыккан. Фаиз Шәфигуллинның хикәяләре шишмә төсле, йөгрек телле, тирә-ягыбызны әйләнә-тирәне күзәтеп язылган әсәрләр. Рәссамы Илдус Әжимов тарафыннан матур рәсемнәр белән баетып эшләнгән. Әлеге китап нәниләрнең күңеленә әлбәттә хуш киләчәк. Рәхим итеп алып укыгыз, балалар. Сезнең игътибарыгызга Лилия Фәрхетдинованың «Өч алма» дип исемләнгән әкиятләр җыентыгын тәкъдим итәм. Казан шәһәренең Рухият нәшриятында басылып чыккан Рөстәм Хәбибуллин тарафыннан матур рәсемнәр белән бизәлеп эшләнгән әлеге китап сезгә әлбәттә ошаячак. Бу китапта тупланган әкиятләрне укып сез Батыр Мыраужан ничек итеп сеңлесе Мыраусылуны коткарганын, нәни Чыпчык баласы Чыпчыкның ничек итеп ошарга өйрәнгәнен,
Тәбәнәк буйлы, зур борынлы, ямьсез, әмма зирәк кәрләнең ничек итеп патша кызының күңелен яулаганын белерсез. Эш бер туган егеткә тылсымлы алмаларны кем бүләк итә, һәм ул алмаларның сере нидә икәнен аңларсыз, һәм башка кызыклы әкиятләр белән танышырсыз. Лилия Фәрхетдинованың китабы, әкиятләре сезне намуслы, гадел булырга, табигатьне яратырга, дуслыкның кадерен белергә өйрәтә. Рәхәтләнеп алып укыгыз, балалар. Татарстан китап нәшриятында 2019 елда басылып чыккан Алмаз Бимадыевның «Сылфи таягы» китабы белән таныштырам. Ул сезне битараф калдырмас. Әлеге китаптагы хәлләр синең белә дә, синең дусларың белә дә булырга мөмкин. Исеменнән үк күренгәнчә, бу китапта бүгенге балалар, яшүсмерләр тормышы сурәтләнгән. Кызыклы да, көлкеле дә хәлләрне укып, күңелегезне ашырга да мөмкинлек бар. Менә сезгә китаптан Фәрештә исемле хикәядән бер өзек укып китәм. Алгы партада утыручы пианистның отличник икәнен беләсеңме? Белсәң шул, иртәгә дәрес алдыннан теләсә кем аннан иешен күчерә ала. Син дә, Галия көлеп җибәрде. Бирмәсә? Бирә, без дә аңа яхшылык эшлибез бит. Ничек? Әйтик, берәү дә аңа тими. Берни аңламыйм. Кыз иңбашларын сикертте. Пианист безнең урамда яшәми. Ерактан килә ул. Бу квартал безнеке. Аны монда малайлар рәхәтләнеп тукмый ала. Ләкин игә эшне күчерткән өчен без аңа тимибез. Аңлашыламы? Кызык, диде Галия, күзләрен бер ноктага төбәп. Чынлап та, яхшылык микән соң бу? Сез ничек уйлыйсыз, балалар? Әйберләре белән таныштырып киттем. Сезнең кулыгызда нинди генә китап булмасын, ул сезне шәфкатьле, гадел булырга, намуслы булырга, матурлыкны күрә белергә өйрәтә. Китап игелекле дус, яхшы киңәшче, якын сердәш тә ул. Сүземне Хәсән Шабановның шигъри юллары белән әйтеп китәсем килә. Китап киңәшчең синең, дустың, ярдәмчең синең. Ул хөрмәткә бик хаклы, кадерлә син китапны. Көн дә укы син аны. Китап якын дустың ул. Синең сорауларыңа җавап биреп торыр ул. Әйдәгез, барыгыз да китап белән дус булыйк. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.